Хәзер бизнес эшкуарлар шител гигантлары кеткәннән соң барлыкка килгән бушлыкны тутырырга тырыша. Аларны хуплау өчен республикада федераль чараларга өстәп яңа чаралар күрелә. Аларны Татарстан районнарда кертә. Бизнес экспертлар билгеләп үткәнчә, озак вакытлы перспективада санкцияләр үзебезнең ил продукциясе базарын үстерү өчен бонус бирә. Хәзер безнең эшкә җитештерү өчен өстәмә мөмкинлек үзләштерелә. Кырымнан соң без Россиядә үз компанияләребезнең үсә башлавын күрдек. Шит илдән китерелгән продуктларны алыштыра башладык. Озак сроклы перспектива әлбәттә бу зур плюс. Хәзер безнең компанияләр берникадәр үсеш алыр, ихтыяҗларны капларга ярдәм итәр. Әмма җәһәт кенә барысы да бер юлы үзгәрми. Бераз авырга туры киләчәк, әмма мин барысын да үтәрбез дип уйлыйм. Чөнки хөкүмәт дөрес чаралар күрә. Кече һәм урта бизнесны яклый, халыкка да ярдәм кулы суза. Хәзер төзелеш тармагына ярдәм итәргә кирәк, чөнки төзелеш икътисадның төп драйверы булып тора. Илдәге икътисади вазгыять һәм санкцияләр нәтиҗәләре турында МГИМО профессоры Андрей Безруков фикере. Без үзебезнең бәйсезлекне алдык һәм хәзер бу безнең ил. Без бүтән бер кемгә дә бәйләнмәдек. Алар үзләре бездән баш тарттылар. Хәзер без ирекле. Һәм бу мәгънәдә без бу илнең ничек төзеләчәге турында уйларга тиеш. Әмма ул яңа принципларда төзелергә тиеш. Ул дөньяга яңа караш белән төзелергә тиеш дип белдерде МГИМО профессоры Андрей Безруков.